шулай безне сөендереп торыгыз, мен үзем дә әле каушап калдым, ни эшләп туктаталар икән дип. Хәзер мин әлеге моментта Акшаның Үзәк урамында эшкә барышым иде. Мин үзем обувной кибеттә эшлим, Эдельвейста. Әйе. Тем более әлемдә начальник ГАИ булгач, мен бернинди нәрсәдә булса бар инде монда дип уйлап куйдым, конечно. Булай хатын-кызларны мин гомумән гел шулай дөньяны шатландырып, гел шулай матур булып калуларын телим, йомшак булсыннар, йомшак телле булсыннар. Тагын нәрсә әйтергә, иң мөһиме сәламәтлек, сәламәт булсыннар.